егеттер кызлар. Шуныңла мәгълүм булган концерт көнендә билетка хаклар ата сакчылай бит. Әйе. Ябай көндәрдә, концертка тиклеме көндәрдә ул 700 сум булган, концерт көндә 200 сумга күтәрелә. Шуңа күрә барып Алып бүгендән алырга кирәк. Гомумән республикала башкорт КВН командалары ничә? Уның хисабы юктыр дип уйлыйм, чөнки башкорт КВН лигасында катнашкан командалар бар, шулай Шаян уен дигән конкурс бар, унда катнашкан командалар һәм шулай мәктәп командалар, улар Шаян уенда катнаша, уларда исәпкә алсак 100-гә якын бардыр дип уйлыйм. Бу яхшы күрһәткеч шулай. Азат, бuna һинең командаң Өттүр дип атала. Үзенчәлекле исем. Кем кушты һәм гомумән ничек хайланылды бу исем? Өттүр командаһы быел гына барлыкка килгән. Без БДУның тарих факультетында укып, былтыр башкорт КВН лигасында һәрберебез икенче командалар өчен уйнадык та, быел ошондый 20 команда эшләргә булдык. Өттүр исеме без озак уйлаган кысылып киткәндә. Тарих факультеты студентлары башкорт филология факультеты студентларының исемен урлаган. Чөнки ул күбрәк ниндидер тарихка кагылмай, башкорт теленә кагылган кебек керек. Шулай әйтергә. Ошо Өттүрдә тукталды, шуны хакыйкатла. Чөнки фестивальгә килеп, без сыгышыбызның аздыгында безнең шундый фишечка дип әйтәм буласак. Так что килегез, карагыз, беләхегез нисен Өттүр. Буна шундай 7 кызга тукталган Гөлкәй. Чөнки беренчедән командала 7 кыз әйтеп үтәргә кирәк. 7 матур. Кызлар бетәһле Humay студияһеннән серлек. Шулай без 7нче кызыбызды әйтмәйбез кем икән ул, әгәр дә кем икән белгез килһә, килегез, карагыз алла бирһә, 30 сентябрьдә көтеп калабыз. Шулай безнең команданың исеме риваяткә бәйле текстта була инде. Бик популяр. КВНдан соң 7 кызның тарихын кабатларга теләгез. Аңларга кирәк буны. Буна 7 кызды сериядә калдырдылар, мен хәзер кем икән дип уйлап утырам. Бәлки башка эстрадада һәм районда булыр дигән уйда башка килде. Үтсенlik платформа мәсьәләсе. Әйтмәйбез. Уны исәр булып кал. Буна Рәсәй КВН уеннарын караганда, уларда уйнагандар күптәре телевидение, кино өлкәһендә зур уңышларга erişәләр. Сезгә шундый максат куеламы, әллә һәм булай гынамы? Гөлкәй уйнаганда икенчесенә башлап. Юк, без булай гына дип әйтсәк тә, без инде барыбер үзебездә актив тормыш алып барырга тырышабыз. Һәр КВНчы ул гомумән актив тормыш алып бара, чөнки унһыз булмай да сыгырга кирәк сәхнәгә, үзеңдә ничектер сәхнәгә өйрәтергә кирәк, шаяртырга кирәк. Әгәр дә тамашасы алдында үзеңне куркуыңды күрһәтсәң, ничек итеп син анда шаяртуларыңды башыңда хәтереңдә сыгармакка дип уйлап торһаң, сәхнәгә килеп сыкмай. Әлбәттә, ниндидер кимәлдә ярдәм итәләр. Чөнки мәсәлән, Гөлкәй ул алып баручы булып эшләр, кайбер бер сараларда үткәрә. Азат ул үзенең тарих факультетында шулай актив катнашып тора. Азат әйткәндә ничә ел сәхнәлә? Ошо КВН уеннарында. Беренче тапкыр мин Шаяниумда сыктым сәхнәгә 2009 елда. Синең тормышыңда ошо уеннардан нимәләр үзгәрдеме? Әлбәттә. Беренче тапкыр уйнагандан соң мин ошо башкорт КВН дип уем калды. Башында хәзер мин башкорт КВН хәзер яшәй алмыйм дип әйтәм. Йонда да авыру менән авыру башламадыңмы? Мин үткәйнем аны. Авыру бетте димәк. Мәктәп сагында булган иде. Гөлкәй ничә ел? Мин беренче тапкыр 2007 елда Шаяниумда катнашканым. Ул вакытта мин Сибайда укыган, Сибай гимназия интернатында һәм шул Өфө кала мәктәпләре арасында үткәрелгән шул Шаяниумга без Сибайдан тәүге тапкыр килгән. Шунда миңа бик нык охшап калды һәм мин үземә күз бирдем дип әйтәйгенде. Киләсәктә дә мин катнашырмын дип миңа нык охшап калды. Шундай йылы тәэсир итте миңа шул Шаяниум һәм әлеге мәддәләр уйнап йөрим. Яшьләр, һезнең киләсәк һөнәрләрегез юмор белән бәйле буласакмы? Мин Башкорт дәүләт педагогия университетының физика-математика факультетында укыйм. Буласылап да бәйле буласак. Мин уйлыйм, бәйле түгелдер дип күптәр миңа әйтәләр, ни өчен һин сәхнәдә уйнайһың, чөнки һинең һөнәрең бигрәк тә җитди, киләсәктә физика укытучысы булырга йөрим инде, һуңгы курс дип әйтеп үтәргә кирәк. Мин уйлыйм, мына ошо сәхнәдә сыгыш яһауым миңа беренче камасауламай, бигрәк тә ярдәм итә. Теге класска килеп инһәң, үзеңне ничектер хыел тотаһың, теге каушап калмайһың, инде һөйләй бирәһең анда темаңды. Шулайрак бик нык ярдәм итә дип уйлыйм мин. Гөлкәйнең фотосы буларак күз алдына килде. Хөрмәтле балалар, бүген без ютуб законын үтәбез. Бу
ой ошолук. Бәки бұл ярдамын айдесең. Ая. Марсель, һин беҙҙең коллега булараҡ билдәләһең. Ошо һөнәр буйынса барасаҡ, әллә инде КВН буйынса китәсәк? Ну, әлбиттә, шаяртырга, төртөрөргә, ул һәр алып барыусы белергә тейеш бит инде. Шуға ул миңә үҙенсә ярдәм итә инде. Барыбер ниндәйҙер кимәлдә үтеш. КВН-га мин шуға мин Гөлкәйҙән алыстан һуңғараҡ килдем. Юнда катнаша башлағандар, мин шу беренсе Тура КВН. Тура КВН-га килдем дә, ғашиҡ булдым да шунда тороп ҡалдым. Йәштәр һеҙгә ҙур рәхмәт. Яңынан ҡыҙыҡтар менән беҙҙе ҡыуандырып торығыҙ. Асыу тантанаһы уңышлы үтһен һәм залығыҙ тулы булһын тигән теләк